Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Тапшырубызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф матур эш көне телим. Һәр чәршәмбе безнең эфирда уйнагыз гармуннар тапшыруы. Узган атнада без сезне Нурлат районының оста гармунчылары белән таныштыра башлаган идек. Алар һәр барчагысы игелекле хезмәт ияләре. Буш вакытларында кулларына гармун алалар. Бүген исә без әлеге оста гармунчыларыбыз белән таныштырубызны дәвам итәрбез. Исәнмесез, кадерле кунаклар? Кунакчыл Бикүл авылына рәхим итегез. Кайнар кыймак. Ойнар. Исләре. Камерадан белсәгез. Шулаймы? Камера үстә пешкән кыймак. Ушата алмыйм да. Бұрынғы заманнардан ук татар халкы моңлылыгы, уен кралларында ыста уйнауы белән айрылып торган. Татар халкында киң таралган уен кралларының берсе гармон. Саратский яшел гармон, көмеш кыңгыраулары, көмеш кыңгырауларының кичке яңгыраулары. Әллә нишләтә күңелне, үксеп елыйсы килә, елау Еге тишемини, бер җырлыйсы килә. Хәзер сәхнәгә 6 яшеннән гармонда уйнарга өйрәнеп, 7нче класста беренче мәртәбә сәхнәгә тәүге адымнарын ясаган, бүгенгесе көнгә кадәр сәхнәбез түрендә булган Илшат Әхлиуллинны чакырабыз. Başımda kış sayradı, bəxtime yoradı. Tuğan avlım uğramın qabat qabat uğradım. Başımda kış sayradı, bəxtime yoradım. Başımda kış sayradı, bəxtime Гармон моңнары элеккедән килгән гырыф-гадәтләр турында сөйләүчедә. Хәзер үзенең яшь чакларын искә төшереп, Саимә Вәлиуллина да гармонда уйнап күрсәтер. Әйдә, дустым, сыздыр гармоныңны,
кушылый гәле дәртле көйләргә. Һәр көнебез, һәр мизгелебез калсын әле сагынып сөйләргә. Гомер-гомергә гармон кешенең юлдашы, сердәше булган. Тыныч тормышта да, яу кырында да халкыбыз аннан айрылмаган. Милли уен коралларыбызда издереп уйнаучы кешеләр бар әле. Шуларның берсе Зөлфирә Галиева. Oğlubuzның ничә буын гармончылары күз алдымнан үтте бүген. Теләгем бер генә, тынмасын иде гармон моңнары. Мен Салиха абый, Наил күрдің ме? Мен Салиха абый жырлағанда бары тек өзінің хәләл жефітәл Нурани апағына қарап жырлады. Бұл шоқ қадар матур көрініш болды, қадірлі тамашашылар. Менің янәшәмді, дұрысырағы біздің янәшәбізді деп әйтегенде юғары Нұрлат ауылынан мен Салиха абый Ғалауэддинов. Мен Салиха абый, нешік хәлләрігіз? Хәлләрі Аллаға шүкір, бик яқшы дешекте була. Яқшы. Менә шынапта сіздің ертығызға келіп кірдік. Бұда шыл қадар рәхәт. Ертінің түп бизәгі гармонларығыз шошында отыра. Мен Салиха абый, менә біз әлі сіздің біләсі яшып алған едік. Сіз
Гармунға 6 күн ішінде үйренген кіші бейдеймін. Нешек болды бұл? Сілеп кеттігіз әлі бізге шум тарихны. Гармонға үйрену менің 5 yaşında мен гармонға үйренілген. Шулай ме? İtalyan гармон білен, ең біріншісі. Аннарасын мектепте оқығанда доқыраткада енді өзімнен шулай, мені бұлай теп үйретуші болмады. Әті мәрхум әлеке битінде біздің заманда итік тепі салышы. Шул вақытта теге өзімнен өзі келіп жырлап отыра. Менің бит құлаққа кіре. Оқымаған етмеген слух білен Тавашын ұтып алам да, өзім әкіртіңіне гармонда әрәнеге тырыштым еді. Шулай еттеріп, мектепте оқыған уақытта гел гармонда қызларыны бейітіп, шулай еттеріп, оқыған уақытта ұзып та кетті анарсын. Біздің заманда 10 класс жоқ еді. 8-ші классыны бітірдік те, қайсыбыз қоя орын табалды, қоя кетесі келді, шулай таралыштық. Мен енді Элекеге Куйбышев шәһәре, хәзерге Самара шәһәренә киттем. Анда туганнар булгач, анда киткәнмен дә. Шулай булгач, анда безне татарлар җыела торган урын бар иде. Татарский Питашев дип аталайды инде ул. Без шуннан соң җыела безне Галимуллин Медхат исемле абый, Самар өлкәсенең Гали авылындагы бик тырыш абый иде ул. Институттан электричка белән килеп, шушы ансамбльне җыештырып җирде. Кинилдә укыйды институтта, без Самардан безне җыеп шулай туплады ул. Анда без ансамбльгә җыештык. Хәзерге анда бар ансамбль ялкынлы яшьлек Самарда. Без ул ансамбльгә капма каршы яшьлек моңнары дип үзебез исем биреп, үзебезгә шулай Атестар кебегенде җыелыштык. Бу ярыш башланды иде сезгә. Наил, батыл дип әйтегән. Потому что Медхат абый ялкынлы яшьлектә җиргән баштан. Ноннар тырышып, мин үземдә хәзерлем диге. Шулай итеп безне җыйгач, гармонда уйнагаш курыкмыйча җирдек репетицияләргә. Шушыннан соң бер шундагы бергә җөрүче миннән 4 яшькә алырга абый инде ул. Şimdi teге гармонда ойнayım da kızlar benim canına jıyla. Mesela ansın oyunu bilesin, busun oynap paralı, jırlap pararıyık. No, ekerin ne çık oynap bulgan aksın. Şundan sonra bu abinin ayta. Şimdi mesela işte bayanları al koluna oyunu bilsen ne dey. Şol sözler benim direkke utkabıdı. O bütün kişimni toplap prokatga bayan aldım. Şunda aparalarda тұрған вакытта. Шуннан соң түні бойы таңғы хатлы отырайдым. Бетінде бір күні болса да 12 келе қадыр. Бірсі шыға, екіншісі болды, үшіншісі репетицияда шулай уни. Аннарысын біздің заманда бар обком партияның кушуы бойынша bizne artistler kebek afişler yazdı polny, iş gitarı, udarını ustanopka polny bulabit. Nantan, ionik, anna iş bayan, biz şulay çıkıp gitip, kızlar, jigitler bilen toplanıp, bizi avtobus birgeni, şulay ettirip, armiyaga kadar 2 yıl boyu ansamblda jirgeniyim. Armiyadan soň yazma jillari sizni qoyan tashladi? Armiyada 2 yıl hizmet etip qaytkincha men уже anda uylab qo'ydim yüzbaşım bilen. To'xtam eten. Men shaharda qolib, o'zim rahat ko'rsam, menga qiziq bo'lib yotib, ya'nilar jonda bir kim bo'lmasa, men tege tepsik malay bo'laroq, ya'ni etilarini aytam qarovchi kim menim uchun qarar deb, tugan negizime qaytib o'rnashib, shulay ondan so'ng qaytgach şoförga Лениногорск'da okudık. Şundan soň maşinada işledim. 26 yıl boyu şoför bolup işledim. Anilerini halal jöfetime Allah'ın rahmet olsun. Gümür boyu şuşunda birge turdık. Kaynata dip birindi özgürtalar bulmadı Allah'a şükür. Allah'ın rahmet olsun anilerini, etilerini üzübüz kulda jiyip bakılık kazattık. Salih abi, demek garmon gil sizning qo'lda bo'ldi endi.
Мен турусын гына әйткәндә, гармуннан башка ничектер рәхәтлек күрә алмыйдым. Кая гына булса, солдат заты булса, безнең заманда, анда бит хәзерге кебек инструментлар бөтенесе бар түгел иде. Гармун да булса баян инде. Шулай итеп, солдат затулар. Безнең дом культурада, культура йортында концертлар куярга булса, мәктәптә булышырга булса, шулай итеп, гомер буе кулда, бүген дә Аллага шөкер, күреп торасыз җилкәмдә гармуным. Аллага шөкер, әйе, бу сезнең йортның бизәге, җаныгызның бизәге дип әйтергә кирәк. Әйе, җанны тынычландыра торган, үзеннән үзе дәрт бирә торган инструментның берсе ул моны. Әйе. Менә әйтәләр бит, гармун татарның җаны дип. Димәк инде бу сүзләр белән сез килешәсез, Мисалих абый. Әйе, бик дөрес ул. Бик дөрес әйтелгән сүз ул. Аны уйнап җибәрәсең, кайгыңны да баса ул, шатлыкны да бүлешә. Туганнар җыелыша, анадан башка бер нәрсә юк кебек. Сайратып җибәрәсең, барсы да күтәрелеп китә. Димәк, туганнар белән җыелабыз дип әйттегез, әйме, туганнар белән җыелышкач, димәк, сез гармунда уйныйсыз, әйме? Уйныйм, Аллага шөкер, хәлемнән килгәндә, туганнар белән булса, ул инде обязательно. Анда башка халык чакырса, анда да чакыралар да. Ничек кешедән булган талантыңны исраф итеп күрсәтмисең. Сыргылар икән, булсаң, Аллага шөкер. Мисалих абый, хәзер инде сез лайыклы ялда. Лайыклы ялда булсагыз да, барыбер актив тормыш рәвеш алып барасыз, әйме? Бик дөрес сүзләр. Хәзер пенсия 14нче елда лайыклы ялга чыктым. Хәзер җәйгә менә 10 ел була. Аны яшәдә шул 70-кә тарта инде. Хәзер минем шатланып, ни өчен мин музыканы, шушы гармуннарны шатланып уйныйм. Нурай апаң белән 3 бала үстердек. 2 малай, 1 кыз. Кызымның хәзер зур кызы, Гөлназ, КФУда укып, монда Нурлатта укыганда, мәктәп белән бер вакытта укып, сәнгать мәктәбендә скрипкага өйрәнде. Хәзер укыган җирендә дә, Казанда да уйнап йөри, пожалуйста. Аннарысын, кичкенә малаемның кызы 3нче класста хәзер укый, Алина. Хәзер ансы, апам атыннан скрипкада уйныйм дип, ул тотынды сәнгать мәктәбендә. Менә шулай, Аллага шөкер. Аннарысын, Әлмәт шәһәренә безне bir җылны отдел культурадан монда әйттеләр. Давай, мисалы, ничек булса да тырыш, семейный ансамбль жасап булмас микән дип. Ну, мәтәм, була дип шандырмыйм, но мәтәм тырышып карыйм дип, шулай чыгарып, Нурай апаң Арча педагогичесендә укыганда мандолина буенча яхшы специалист уйный. Аннарысын 2 малай Bunlar garmunda tozu uniları, Kadir Demir unilardır aslında. Kızım jırlı, kichkina malay bu günlerde şulay ettirip bizde bir ansambl jasap, Elmet şäherinde kuydurganlar bir yılın. Mene bit jırga mıňa salatly gaýle indi siz. Alaவுddinowlar gaýlasa. Allahu Teala'nın bir yanına şiksiz şükür. Мисалих абай, әйтегез әле менә тапшыру азагында бергәләшеп, менә гармуннарда, баяннарда birәр халык көйне яңгыратыйк әле. Әйдәгез, мен бик шат булырым. Уйнасын гармуннар, уйнагыз гармуннар. Уйнагыз гармуннар тапшыруы Татарстан Республикасы Рәисе каршындагы Телләр комиссиясе ярдәме белән әзерләнде. Барлык чыгарылышларны сез YouTube каналда һәм ВКонтакте шилтәрендә Уйнагыз гармуннар сәхифәсеннән карый аласыз. Буңа шулар иде. Исән-имин булыгыз.